Hayırlı gün. Бүгінгі сәфәрібізні бірінші күннің бірінші сәфәрін біздің мына Сиргаш шәһәрінен башлайбыз. Бүтін кіші ишетіп білген яклар бұл біздің милләттәшләребезне, мишәр татарларны, Нижгар мишәрләре, Сиргаш мишәрләре дип сөйләгәнне белә торып, бу шәһәрне берничәктә әйләнеп узып булмый. Нәкъ менә шәһәр аңа 240 кына ел дип язсалар да, бу Өяз шәһәре буларак вакытыннан саналган әйбер 1779 елда исәпләнә башлый. Шәһәр буларак тарихы Сиргашның авыл буларак 1649 елдан билгеле. Әлбәттә, без бүген булачак татар авылларына караганда да яшьрәк шәһәр, яшьрәк авыл ул Сиргаш. Ләкин безнең өчен әһәмиятле урын, чөнки Нижгарның бу өлешендә Сиргаш шын мәгънәсендә электән билгеле үзәк булып тора. Һәм бүген сөйләшәчәк милләттәшләребез, алар менә нәкъ Сиргаш мишәрләре дип йөртеләләр. Инде аларның тарихынан, аларның авылларына күз салганчы бераз гына Сиргаш турында да сөйләп узыйк. Бүгенге көндә 20 меңнән артык халкы булган Сиргаш шәһәре авыл булган чорыннан ук бу урманлы төбәкнең поташ җитештерү үзәге булып яшәгән. Шулай ук чабаталары белән дә дан казанган зур авыл булган. Бүгенге көндә дә административ үзәк булуына карамастан, Сиргаш тирәсендәге татар авыллары икътисады көн күреше белән шәһәрдән һич калышмый. Беренче эш итеп, бу төбәкнең иң борынгы татар авылы Сафажайга юнәләбез. Сиргаштан Сафажайга юл алай ук кыска түгел, безнең байтак барасы бар. Шуңа күрә бераз гына тарихын сөйли башларга кирәктер дип саныйм. Буш кына барганчы дип әйтәм инде. Сафажай дигән исеме бу авылның ул яңа исем, яңа атама санала. Чөнки тарихи документларга күз салабыз икән, анда бу исем очрамаячак, анда бик сәер һәм шомлы Собачий остров дигән исем булачак. Инде Сафажай дип кушу, ул бу Собачий остров дигән куркыныч исемнән күпмедер дәрәҗә читкә китү була, татарчалаштыру була инде. Булай Собачий остров һәм татарчалатып Сабашай. Әлеге көндә дә Сабашай дип халык үзара аның турында сөйләшә. Сабашай дисәм бөтенесе дә аңлый инде. Сабашай алданрак булганмы, Собачий остров алданрак булганмы, менә анысы әлегә билгесез, әйтеп булмый. Сафажайдан тыш аның бит әле тагын русча исеме дә бар, Красная Горка дигән исеме. Красная Горка дигән исемне бөтенләй дә кулланмыйлар. Ул авылның чөнки исеменә асылына туры килми. Авыл бөтенләй дә тау башында түгел, киресенчә уйсуырак җирдә урнашкан. Ә менә Сафажай бик матур гына булып кирип бара. Чөнки бу як төбәк тарихын өйрәнүчеләр документлардан бу Сафажай авылының дәрәҗәле муллалары, 19 гасырда яшәгән муллалары язып калдырган метрикалардан укып нигезләгәннәр, исбатлаганнар, алар авыл исемен Сафажай дип инде үзләренең кенәгәләренә теркәп куйган булганнар. Шуңа күрә нигезле булгач, мәгънәле булгач, әлегә менә шул исеме белән бара инде, матур булып. Менә шулай инде авылның атамасыннан ук катлаулы тарихка кирип барабыз, җәмәгать. Сиргаштан 60 чакрым ераклыкта урнашкан Сафажай авылына 1451 елда нигез салынган. Ул чорда бу җирлеккә Әстерхан ягыннан 8 гаилә күченеп килгән һәм алар нугайлар булган дип фаразлана. Авыл халкының шәҗәрәсе турында нәтиҗәләр ясарга ашыкмагыз, ул татар тарихы кебек үк катлаулы һәм күп кырлы. Әлегә авылның яшен раслаучы тарихи урыннарны күреп узыйк. 1451 елда битендә бу ерләрдә кемдә юк. Әлеге авыллар тирәякта туры юк. Бу безнең Нижгар ягында безнең авыл беренче татар авылы дип санарга кирәк дип уйлыйбыз инде. Шулай саныйлар да инде. Аннан озак торган инде. Вот бу авыл бардыкка килгәч, беренче каберлек үзләреннән ерак түгел, бер чакрым ярым тау итәгендә урын. Шунда, мәйетләрне
küme başlılar indi, jeştra başlılar. Otul bizim birinci kabirlik 1460 yılda atılgan deyip yazıp kaldırar ol bizning Yaku Sindik degan abiyimizda indi. Ana көптен әйләндіріп алдығыз ма бұл орынна? Ой, бір 30 yıllardır. 30 yıl. 30 yıl tamı nazat bu işler işlendi. Електен белгілейді ме мұнда бірер? Da elekten bilgiliydi, ömür bilgiliydi, чтобы eski kabirlikler urun. Elekten bilgili urun. Не үшін 30 ел елек тұтындылар? Нәрсе бір себебі болды ма? Kaçan tutandılar meçitlerini восстанавливать. И заодно işlendi, kaçan mullalar buldu bizning. Законныйлар, и bu işke de var ya başladı. Allem bu işini. Aslında halk bilen ya organizovat etip bu işlerini işlerler mi da yazgan. Ya manası kaçan koyuldu bu ne? 80 yılında bu. Krasu 40 yıl bulayından arga. Mana koyduk biz. Ben конкретно айталмайм да. 1 лет 15 тому назад yazdırdık, işlettik. Олар бүтінісі де атылған мұллалар. Atılgan bulalar var da. Неше кіші мұнда? 39 екен. Мында каждый ауылдан рыбища деген, Сафаджей, Семочки, Суок су, каждый ауылыныкі. Мында Бутире, Круг татарларныкі, біздің 34 ауыл, 34 ауыл татарныкі. Мында вот Күбес ауылынан барда мында, вот Княгинский район бұл, Сергальский район, Краснооктябрьский район, Тюбен Новгород, вот, терлі районлардан. Хәзерге Сафажайны булдыручылар 15-нче гасырда күчеп килүчеләр генә түгел, авылга соңрак килүчеләр дә була, һәм алар инде йомышлы татарлар була. Алар документларга кергән һәм Вафа абый бу төп нәселләрнең шәҗәрәләрен җыеп тулыландыру белән шөгыльләнә. Шунысы кызык, бу яңадан күченеп килүче төркемне Мордва татарлары дип атаганнар. Бу якның сөйләмендә Мордва сүзләре хәзерге көндә дә очраштыргалый. Ondan bizim avulda bit. İtik bası bilen de şekillendigenler, yülegenler de türlü neler bilen avullar boyunca da eregenler, kuznets işleri boyunca da şekillendigenler, yat avullarga da şekil bulganlar. İlk ayadır Yakup Sindik azayında 50 yıldan soň deyip, no 50 yıldan soň kilipsek mi? Birsek kübüre kara kaldırıp, kağıdır 1600 yıllarga yetmeyse, kileler, mında babaylar birinci gruppa kadım yaganlar. Kadım ol Rezonski oldas bula indi. Kasınıftan birsekine yaktarak. Kadım degen zuruk. Şimdi avul diyegindi, ullakıtta avul bulgandır indi zur avul. Uçundan Yımışlı tatarlar bulup, Paşa'nın emri boyunca, Paşa özü emir vermese de onun kişileri boyunca alarını mında libereler. Birinci gruppa kile 11 kişi bulup, ikinci gruppa uzakta uzmi andan içer yılgına 6 kişi, üçüncü gruppa 4 kişi. Шулай итеп, Сафажайның төп нәселләрен 4 төркем күченеп килүчеләрдән башланган дип әйтә алабыз. Ул вакытта әле бер бөтен авылда булмый. 1650 елларга кадәр Сафажай елганың 2 ярында бер-берсеннән ара калдырып урнашкан айрым төркемнәрдән тора. Үсә башлагач аны туктатырлык булмый инде. 18-нче гасыр ахырында ук Сафажайда 2 мәчет булганлыгы билгеле. 1895 елга мәчетләр саны 6-га җитә. Сафажай мәгърифәт үзәгенә әверелә.
Софажай ауылы мәктәбі музейында Хөсейн Фәйісхановқа бәйлі материалда орын алған. Андый-мандый бұл шәхіснің кім икәнлеген білмәушілер болса, Хөсейн Фәйісханов күренекле тел белгече, тарихчы, археолог Шихабетдин Мәрҗәнинең яратқан шәкерте. Ни дәрәҗәдә ул пат кеше икәнлеген аңлар өчен шуны әйтеп узам. Хөсейн Фәйісхановның тулы биографиясе Шихабетдин Мәрҗәнинең хезмәтендә урын алган. Уларның белән инде шул кадәрле горурланып кем икәнлеген тәфсилләп язган. Шулай ук Хөсейн Фәйісхановка багышланган беренче басма хезмәт дип әйтик инде, ул Ризаэтдин Фәхретдиннән Ансар дигән хезмәте. Ул анда Хөсейн Фәйісхановның Казанда яшәгән чордагы бүтән хезмәт биографиясендә һәм Петербург университетында укыткан вакыттагы хезмәтләре турында да бәйнә-бәйнә язып чыга. Ни өчен нәкъ менә Софажай музейында, мәктәбе музейында без әлеге шәхескә тукталырга булдык. 1828 елда Хөсейн Фәйісханов нәкъ менә Софажай авылында дөньяга килә. Һәм менә күрәсең, ул вакытта да булгандыр инде әлеге авыл халкының бер төрле язмышы. Ул нәкъ тә хәзерге яшьләр кебек, өлкәнрәк буын кешеләре кебек үк үз авылыннан чыгып китә. Башта Казан университетында укыта, аннан соң инде 1857 елда Петербург университетына Көнчыгыш факультетына татар теле һәм төрек телләре укытучысы булып та эшкә алына. Авыл электән Фәйісханов кебек киң карашлы кешеләр тәрбияләгән. Алар йомышлы татарлар буларак электән Нижгар, Мәскәү белән арасын үзмәгән. Хөкүмәт кая кушса, шунда китергә әзер торган. Шуңа да авыллардагы бүгенге вазгыятьнең тарихи аңлатмасы да бар кебек тоела миңа. Бар иде, китәләр иде, но последний бір 15-20 ел китәләр класслары белән бетерәләр. 10 бетерәләр, ана 11-не бер кем калмый. Тем более, качан булды бу ЕГЭ вопросы. Алар инде Нижний Новгородка да бармый, Казанга да бармый, китәләр барда туганнарына Мәскәүгә. Берсенә кермәсә, берсенә керә. Барбір кадар оқырға. Ола кірәлі институттым, университеттімі. И шылай етіп барда кете, аннан қатулары yok инде. Сіз өз заманыңызда кетмедіңіз? Бар ема кету деген план? Кету деген план бітіндер кімде бар, еш кеше бітінде. Город дер бітінде шәһәрге. Мен тоже әлі өзімнің мнения шынды вот ешлер ките дейбіз, не кот ките ешлер. Значит, кеше тартыла яхшыға, значит, анда яхшырақ. Значит, качан күресің, кінді. Адам баласы болашындай вақытылар. Значит, фермада адамы. Мынтейт навозға тығылып, сыйби алғағанды көресің де шул. Аннан енді үзіңнікіне әлігі тілемейсің, анды тұрмыш дейсің. Раз кеше кетек, кетсін. Тапсын үз жолын кеше дейсің. Нижгар өлкәсендәге татар авыллары тарихы буенча 4 кенә тапшыру эшләү күз алдында тотылганга, кабат юлга кузгалабыз. Софажайдан чыгып 40 чакрым юл узабыз һәм безнең алда зур һәм кече Арбища авыллары. Аларга нигез салынган вакыт дип 1556 ел исәпләнә. Бу авыллар тарихы шулай ук йомышлы татарлар белән бәйле. Ләкин биредә без тарихтан бигрәк бүгенге көн белән кызыксынабыз. Безнең хөкүмәт дәүләт программасы буенча Мәгариф программасы һәм шунда иде безнең центрлар. Центрлар ачылырга тиешләр иде гуманитар һәм цифровой направление буенча. Без үсеш нукталарын үзебезнең районда 2 мәктәптә ачтык. Уразовка авылында ул безнең райцентр һәм зур Рыбища мәктәбендә. Без кая хәзер сезнең белән күрәбез инде шул точка росталарны. Безнең бу проектный кабинет проектной деятельности берсе, икенчесе хәзер анда да узып карарбыз. Анда безнең разные проектлар буенча направление. Медиа направление, информатизация, VR һәм үзгә направлениялар һәм шул точка роста да инде үсеш нуктасында безнең шахматларда һәм әлдә күп учебный планнар буенча үткәрелә уку дәресләре.
Гуманитар юнәлеш дигәннән мәктәпләрдә бу Рыбище мәктәбендә ничә бала укый һәм татар телен укыталармы? Әйе, бу зур Рыбище мәктәбендә безнең 250 бала укый һәм образовательный программа içinde безнең беренче сыйныфтан алып 11 сыйныфка тәклек татар теле укытыла. Бу нәрсә дип әйтим инде, җиңү дип әйтикме моны, әллә бу гадәти хәлме эшли белгән вакытта программаларга рәсмиләштергән вакытта? Шулай, без тырышабыз бүгенге көндә үзебезнең авылларда, бездә 6 мәктәп районда. 6-сы арасында 5-сендә укытыла татар теле. Без тырышабыз вариантлар арасында сайларга шундый образовательный программаның вариантын кая кертеп була үзебезнең этнокультурный компонентны. Һәм шул этнокультурный компонентта бүгенге көндә родной язык арасында без родной язык татар телен сайлыйбыз. Мәктәптең яңа программа буенча җиһазланган бүлмәләрендә озак йөрдек. Авыл мәктәбе өчен аларның булуы бик зур күрсәткеч. Монда кайтартылган камералар белән иртәгә үк юлчы кебек тагын бер тапшыру төшерә башларга була. Бу балаларга киләчәккә һөнәр дигән сүз. Медиа өлкәсенә татар балаларына юл күрсәтү дигән сүз. Киләчәккә карашлары да өметле, үткәннәре дә кадерле бу авылларның. Көрәшне чамалаган кешеләр аңлый инде аны борьба на поясах белән, билбау көрәше белән көрәшнең аерылганын. Сездә кайсы төре күбрәк алга киткән, әллә алар икесе дә бармы, яшиме? Бездә на поясах основном алдарак көрәштән тоже выступать иттек, даже призовой урыннар булды, но основном бездә борьба на поясах. Безнең Нижгар өлкәсендә. Өлкә буенча алабыз икән, якынча күпме яшь көрәшчеләрне, өйрәнеп йөрүчеләрне, түгәрәкләргә йөрүчеләрне атаплар? Ничә кеше алар? 250 кеше тренируется хәзер бездә. Именно на поясах. Тарихи яктан килсәк, көрәшчеләр ягы дип әйтеп буламы Нижгар ягын? Атаклы көрәшчеләр бармы монда элеккедә? Атаклы көрәшчеләр бар бездән. Чемпион миралары, 12 чемпион России, многократный чемпион России алар күп бездә. Шын дөресен әйтәм, мин әле һаман да бу кадәрле зур авылларга ияләшә алмыйм. Алар хәзерге көн өчендә бик зур кебек, әмма кем белән генә сөйләшсәк тә, барысы да халык кимүен әйтми калмыйлар. Миңа калса бу авылларның бүгенге көнгә кадәр сакланып калулары үзе үк бер бәхет. Ләкин яшәеш без дигәнчә генә бармый шул. Рыбушкин авылларын, зур Рыбушкин, кече Рыбушкин дип бүген, яки инде мондагыча әйтсәк, Рыбища дип әйтсәк, бүлә торган түгел, һәм монда яшәмәгән кешегә, бу якларны белмәгән кешегә аларны берсе-берсеннән аерып карау бик читен, чөнки бу ике авылны нибары бер инеш һәм күпер генә аерып тора, читтән карап торганда бер бик зур авыл шикелле. Шуңа күрә без гомумиләштереп тә сөйләрбез, авылларның тарихын бер-берсенә бәйләнгән инде алар. Нигез салган вакыт бу авылларга 1556 ел. Һәм Рыбушкин дигән авыл әле соңрак исеме санала авылның. Аның беренче атамасы Аджаул булган дип әйтәләр. 1556 елда бирегә күчеп килгән борынгы бабаларының юл башчысы бик дәрәҗәле һәм борынгы нәселдән булган хатын-кыз диләр. Һәм менә шул хатын-кыз хөрмәтенә дип әйтик инде, Хоҗабикә авылы, ягъни Аджаул дигән исеме булган дип тә әйтәләр бу авылларның. Бүгенге көнгә килсәк, без булып узган шушы Нижгар ягындагы барлык авыллардагы кебек үк монда да нинди ямьле һәм нык ызбалар икәнлеген күреп торасыз. Менә шушы матур урамнан юкка гына бармыйбыз без. Бүгенге көндә әлбәттә инде заманында 5000 кеше яшәгән, мәктәпләрендә меңләгән бала укыган авыллар һәм бер киткәндә, бер призыв вакытында дип әйтик инде 70нче елларда әйтик, шушы авылдан 80-шәр егет армиягә киткән булса, хәзерге көндә менә кем белән сөйләшсәк тә, авылда кеше кими, яшьләр китә, Мәскәүгә китәләр дип сөйләшәләр. Ничек дип әйтим инде, бер төрле моңсуланып сөйләшү бар биредә. Ләкин менә тапшыру сайын диярлек әйтеп киләбез, бу фикерне бу очракта авыл халкын гаепләргә ярамый һәм гаеп итәргә ярамый. Йортларга күз салыгыз.
икешәр катлы, өчәр катлы йортлар биредә. Әле буларны иске йортлар дип тә әйтә торган түгел. Аларның барлык бәдрәфләре, душевойлары, ванналары үзләренә эшкә кертеп ясалган бик әйбәт, чын-чынлап салынган йортлар булар. Авылдан китәргә уйлаган кеше, Мәскәүгә чыгып китәм дип уйлаган кеше бер кайчан да авылда шуның кадәр акча түгеп булай итеп йорт салып ятмый. Замана үзгәрә. Замана үзгәрү сәбәпле кеше эш эзли, яхшырак тормыш эзли, җайлырак тормыш эзли. Шуңа күрә китми хәлләре дә юк яшьләрнең. Бу очракта инде аларга бернинди дә теге сорау билгесе куярга кирәкми дип саныйм мин. Кем белә, инде безнең илдә бит 10 ел саен диярлек вазгыять алмашынып тора. Бу юлы да шушы арада гына бәлкем вазгыять яхшы якка, авыллар ягына да карап куяр. Ансыннан өметне өзәргә ярамый. Бүгенге көндә яшьләр китә дигәнне авыл бетә дип кабул итәргә ярамый. Авылда калып эшмәкәрлек белән көн күрүчеләр дә яки читкә йөреп эшләүчеләр дә җитәрлек. Әлбәттә, бу җиңел эш түгел. Ахуновлар фермасына гына күз салыйк. Бу гаилә 30 сыер асрый, 400 гектар җир эшкәртә. Ашлык, ит һәм сөт җитештерү белән шөгыльләнә. Бакага грантларга кергәнем дә юк, 1 елсыз бит булмыйла дигәннәр иде. Әле менә икенче китте инде, üçенче дисәң дә ярый. Кереп багарбыз инде бакага. Уйлаганым юк. Баштан арттырга уйлыйсызмы булай? Баштан бит арттыргасы баш авырта. Уйлыйбыз инде, конечно, берсәк бит ул җирен күбәйгәз бит. Берсәк хайваннар күп булса туры уңайлы. Аның фуражың да була инде, шул ашатырга да җиңелрәк инде. Күбрәк фураж әле була инде по-любому, второй сортларны по-любому терлек ашатасың инде иләткән игеннәреңнең ниләрен. Анда берсәк второй сорт була иген, шуларны ашатырга кирәк. Якка чыгарып бәргә ярамый. Берсәк шул. Сезнең әле беренче сортка чыгара торган иген дә бармы? Беренче сортка инде без ничек чыгарабыз, инде ничек все равно бер кат комбайн артыннан иләтергә кирәк игенне. По-любому. Ну, иләткәз бит аның. Все равно берсәк мусоры да була, берсәк аның второй сорты да була. Берсәк шулайрак инде. Первый сортка айт инде әле. Основной семенной хозяйстволардан алырга тырышабыз. Сезгә монда терлек ашату өчен генә түгел, әле иген дә сатасыз. Да, продовольственный. Ну, сатабыз фуражный иген, типа инде менә, ну, арпа сатабыз, примерно дисәк. Былай сатабыз. Шатай быел инде менә киләсе елга җир бит артта быел. Артты. Хәзер игеннең арта дигән сүз. Миңа ул бит ул кадәр метрлек ашата алмыйм. Сез Мәскәүгә китеп йөрдегезме, әллә китеп тормадыгызмы? Юк, Мәскәүгә йөрмәдем мин, китмәдем дә, китәргә нәктер уйламадым да. Минем сестрам Мәскәүдә тора, братым Мәскәүдә тора. Шул алар анда, мин монда калдым инде. Әтияне янында инде җанлары. Шулай бакага монда. Сезнең яшьтәгеләр күп киттеме Мәскәүгә? Да, күп китәләр. Ну, авыл зурлыктан берсәк монда да бар инде кешеләр. Нормальный, бакага дуслар бар. Яшәргә була. Да, ничек яңгыз гына түгел мин монда. Сөйләгәндә генә җайлы кебек, ләкин сезонлы эшләрен, техника ремонтын, терлек азыгы җиткерүләрен уйлый башласаң, чәчең агарырлык. Бер генә авылда да шәһәрдәге кебек үз җаеңа эшләп, үз көнеңне генә күреп булмый. Гаиләң, ярдәмчеләрең, дусларың булмаса, авылда эшләү генә түгел, яшәү дә бик җиңелләрдән түгел шул. Бәлкем, башкалар белән чагыштырганда татар авылларының шулай гөрләп торуы безнең бердәмлегебез нәтиҗәседер. Бүгенге тапшыруны йомгаклап, шунысын ассызыклап узабыз. Биредә без бер-берсеннән ярыйсы ук еракта урнашкан авыллар турында сөйләдек. Ни дисәң дә, Сафаҗай белән Ырбища авылларын терәлеп торган күрше авыллар дип әйтеп булмый. Ләкин моның үзенә күрә бер тәмле урыннары бар. Чөнки бу яктагы авылларның да берсе-берсеннән ни дәрәҗәдә сөйләмнәре аерылып торганын безнең колак бик яхшы сизде, дөресен генә әйткәндә. Пашат яклары, Ырбища яклары бер төрле сөйләшсәләр, Сафаҗай яклары инде алар үзенә күрә матур итеп дама дип сузып җырлап сөйләшәләр. Миңа калса бу бик матур сизеләчәк һәм сезгә дә күренгәндер дип уйлыйбыз. Без бит инде ияләшкән төбәкләп тә бүлеп карыйбыз, Казан татары дибез, мишәрләр дибез. Инде ул төбәкләп бүлү генә түгел, әле авыл белән авыл арасында да безнең аермаларыбыз бик күп бит. Шул ук Казан артындагы бер-берсеннән 3 кенә чакрым ераклыктагы авылларда да бер-берсенә бөтенләй ошамаган
охшамаган сүзләр очрый. Монысы инде тәгаен билгеле әйберләр. Шулай булгач, инде Нижгар ягында без мишәр татарлары яши торган як, аларның сөйләме шундый инде дип әйтә алмыйбыз. Барыбер аерылалар. Һәм бу якта шулай ук ишетелгән бик матур бер әйтемне сезгә дә кабатлап узасы килә. Авылы башка, кавеме башка дип әйтәләр биредә. Нишәтәбез инде? Менә шундый төрле яклы халык без, ләкин без менә шул төрлелектә бердәмлегебез белән көчлебез. Бүгенгә менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр сау булып торыгыз. Матур җырлар, күп җырланды.